Ахмадиша бабайның негізі шушында була инде. Тутайлылар бек яхшы бу урынны беләләр. Һәм аларга бик кыйммәт бу урын. Улы жанлы тутайлылар дип әйтәләр иде элекке. Ахмадиша бабай туып үскән шушында. Аннан соң Казанга күчеп киткән инде. Анда йорт салган, 2 этажлы. Аннан соң бик яхшы плодовый бакча артында. Бакча салганнар, аңарга ярдәм иткәннәр тутай кешеләре. Потому что Ахмадиша бабай булган бик нинди кеше, эшми, тартмый дигән шундый бережливый кеше булган. Казанда ул устроился Устьега, анда пароходский, ну, вроде диспетчера. Пароходлар затып, пароходлар каршы алып шулай казенный эштә булган. Инде шунда иләнгән. Аннан соң инде шулай Сарасадык үзе сөйләдер инде. Мен де Ахмадиша бабайны да инде күрдем ди, помню ди, только ак сакалы белән, шундый казенный киемнән, әллә нинди медале да булганда. Менә шундый итеп кенә күрдем ди, аны уже таким. Ну, нәрсә әйтим? Менә шушында без решили, значит, аның нигезен татарча әйтмешли. Мәңгеләштерергә. Увековечить. Татарча ничек? Мәңгеләштерергә. Мәңгеләштерергә. Аның шул нигезен нинди йорт булган мен дә не представляю я, конечно. Зурмы, кечкенәме йорт булган инде. Ну, обычный деревенский йорт. Ул үлгәч шул йортны сүтеп алып киткәннәр родственниклары. Вот шулай Ахмадиша бабай урны җәннәттә булсын инде. Менә шул Сарасадыкның тамырлары калсын дип инде. Тамырлар бит инде. Менә шулай гына вся задача. Шул инде тактаны элеп куярга, монда тутайлылар укыйлар, нитәләр, яшьләргә, калган поколенияларга үрнәк булсын дип шулай итеп. Аннан соң тутайлылар, конечно, Сарасадыкны бик үзиткәннәр. Почему-то они уже потом решили, что она здесь родилась. Меня пришлось бик нитәргә инде, тырышырга, чтобы доказать, что аның тамырлары монда булган. Үзе Казанда туган. Аны да хәзер инде беләләр. Аллага шөкер. Тагы нәрсә әйтим. Менә шул